Чираттагы кытлау хатын без укып китәбез. Һәм экраннар алдына күркәм гомер бәйрәмен, матур туган көнен каршы алучы якташыбыз Хасанова Хашия Яхьевнаны чакырып калабыз. Аны тантаналы бәйрәме белән улы Ирфан, килене Мәрьям, Сызрань шәһәреннән кызы Римма, кияве Рафаэль ихластан кытлыйлар. Безнең газиз әниебез 1948 елның 9 августында, нәк 71 ел элек Яңа Яндука авылында 4-нче бала булып дөньяга килә. 1968 елның декабрендә Иске Кулатка бистәсенең батыр егете Хасанов Ханафи Ахатович белән гаилә корып җибәрәләр. 1970 елның февралендә беренче балалары, мин, уллары Ирфан туам. Ә инде 1 елдан соң гаилә бәхете булып, 1971 елның май аенда мин, кызлары Римма бу җиһанга аваз салам. Әтиебез белән алар безне бик тырышып, матур тәрбия биреп үстерделәр. Без теләгән һөнәрләргә уку йортларына керергә мөмкинлек бирделәр. Гырләтеп туйлар үткәреп, олы тормыш юлына да чыгардылар. Җиңел булмагандыр билгеле, ләкин әниебез белән әтиебез гомердә дә авырлыкны безгә сиздермәделәр. Киресенчә, гүзәл балачак татытырга тырыштылар. Түбән генә моның өчен башыбызны иеп, рәхмәтебезне җиткерәбез. Кызганычка каршы, әтиебез бу фани дөнья белән 2010 елда хушлашып өлгерде. Пар канатын югалтуны әниебез бик авыр кичерде. Тик күңел төшенкелегенә бирешмәс өчен аның янында без, бала оныклары булдык. Хасановлар гаиләсендә дә ул бик тиз ара үз кеше булды. Күпләре аны хөрмәтләп, Хашия апа дип кенә йөртәләр. Әтиебез безнең икенче бала булса гаиләсендә, анардан соң тагын 4 бала булган. Шуларның барысына да әниебез төпле киңәшче дә, сердәшче дә, олы ярдәмчеләре дә булды. Гомумән алганда, туганнар гына түгел, ә бөтен Камышинка халкы да әниебез турында тик җылы яктан гына телгә алалар. Без дә аның белән горурланып яшибез. Олы яшендә булуына карамастан, ул оныкларын гына түгел, хәзер инде оныкчалары Радив белән Ралинаны да үстерешергә ярдәм итә. Газизебез, Раббым сиңа үзе озын гомерләр насыйп итсен. Безнең белән гел бергә булып, бәхетебезгә сау-сәламәт яшә. Бала оныкларың сине нык яраталар һәм хөрмәт итәләр. Моннан нәк 71 ел элек әни туган дөньяга. Хашия дип матур итеп исем кушканнар аңа. Балалардан 4-нчесе, абыйсының сеңлесе, әти белән әнисенең алар бик кадерлесе. Апалар да, абыйлар да туганнарга бай әни. Бергә-бергә яшәгәндә кирәк түгел әллә ни. Мәхәббәтнең җимешләре 2 баласы туа. Яшь ир белән япь-яшь хатын бар көчкә дөнья куа. Мәхәббәттә һәм хөрмәттә рәхәтләнеп яшиләр. Дуз булалар, бер-берсенә каршы сүзләр дәшмиләр. Еллар уза, балалар да кул арасына керә. Тормыш яңа мәсьәләләр бер якка куеп бирә. Балалары тезелешеп, оныклар алып кайта. Әби бабай аларны да бик тә ярата. Әткәй генә мәрхүмкәем бигрәк иртә ашыкты. 10 ел элек бу дөньядан безнең белән хушлашты. Билгесезлек дәрьясында калдырып китте безне. Әнә шулай сыны язмыш газиз әниебезне. Кинәт кенә килгән хәсрәт бик авыр булса да, парлыларны күргәч күзе яшьләр белән тулса да, язмышларга язылганны булмыйдыр сызып ташлап. Бер үтелгән гомерләрне булмый яңадан башлап. Эш, оныклар, туганнары, алар була юаныч. Балалар исән саулыгы үзе бит зур куаныч. Әни, сиңа 71 түгел, бары тик 7 дистә. Изге теләкләр телибез шушы матур мәҗлестә. Сәламәт бул, җырлап яшә, иртә әле картлыкка. Алдагы көннәрең синең узсыннар тынычлыкта. Син безнең таянычыбыз, син безнең терәгебез. Әни диеп, әби диеп, гел типсен йөрәгебез. Син безнең кояшыбыз да, алга юл күрсәтүче, яхшылыкка өйрәтүче,
яманнан кисәтүче, син яныбызда булганда безгә әле бик рәхәт. Барысы өчен әни, сиңа зур рәхмәт. Кадерле Хашия Яхьевна, балаларыгызның бар теләкләрен дә без чәчми-түкми җиткерергә тырыштык. Аларның мәхәббәтендә көенеп, матур гына алда да гомер итегез. Бәхетле булыгыз, әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Şəşlərin mamıqqına, qadirlərini anladım. Üzüməni bulğaşqına, min bitsinin üzəginin, üzülgən bir bizəgə, min bitsinin yürəgini, tibrendirgen nazlı kılır. Sabırlıkның tübü aldın, gümür geyler akkanda, seni iske düşürdüm, dulgaklarım tutkanda. Min bitsinin üzəginin, üzülgen bir bizəgə, min bitsinin yüreğini, tibrendirgen nazlı kılır. Min bitsinin üzəginin, üzülgen bir bizəgə, min bitsinin yüreğini, tibrendirgen nazlı kılır. Yüreğine qadalgandır uyulamay etken sözler. Indi yüzlerine bizi biz ağartkan ul şəşlər. Min bitsinin üzəginin, üzülgen bir bizəgə, min bitsinin yüreğini, tibrendirgen nazlı kılır. Әнкәй тұрмыш бердің, өрнәк булдың син бізге. Зурлар инде біз үзебіз, хәйр фатихаңнан үземә. Мин бит синең үзәгеңнең, үзелгән бер бизәгә. Мин бит синең йөрәгеңне, тибрәндергән назлы кылы. Мин бит синең tibrendirgen nazlı kılı. Min bitsinin yüreğini, tibrendirgen nazlı kılı, tibrendirgen nazlı kılı. Хашия Яхьевна Хасанованы күркәм туган көне белән котлап, үзләренең иң изге теләкләрен оныклары Алсу, тормыш иптәше Рөстәм, Иркә, тормыш иптәше Илнур, оныгы Илнур, Эмиль һәм Гөлия дә җиткерәләр. Әбиләр алар төрле була торганнардыр. Ләкин безнең әбиебез турында сөйләргә, аны тасвирларга җирдә матур сүзләр дә юк. Ул безнең балачагыбызны якты иткән фәрештәбез. Ул безгә назын кызганмыйча бүләк иткән иң кадерле кешебез. Без 3 онук аның янәшәсендә үстек. Әти-әниләр яшь булу сәбәпле эшләр белән кайнадылар, бөтен вакытын кызганмыйча безгә әбиебез бүләк итте. Безне тәрбияләргә күп көч куючы икенче әниебез дибез без аның хакта. Эмиль белән Гөлия сирәгрәк килгәнгә, әбиебез аларны да аеруча сагынып көтеп ала иде. Барыбызга тигез бүлде ул җылысын. Ашыбыз пешкән, өстебез юган, өебез җыйган булды гомер буе. Хәзердә әбиебезгә килеп, без бар моң-зарыбызны бушатабыз. Бар эштә дә иң беренче киңәш, хәйр фатиханы анардан алабыз.
Бабакай белән алар икесе дә бик тырыштылар безнең өчен. Кызганыч, бабакай гына хәзер юк. Оныкчаларын күреп өлгермәде. Ләкин әбикай, син безнең яныбызда, озын-озак яшә. Һәр оныгыңның балаларын күреп туйларында да уйнарга насыйп итсен сиңа. Без сине бик нык яратабыз, кадерлебез. Әбикәем, ул бит минем әниемнең, әтиемнең әнисе. Кадерлебез, синең турда килә бүген сөйлисе. Кулатка дигән районның Яндука авылында тугансың бу матур җиргә, аваз салгансың шунда. Тудың, үстең, гаилә кордың, җан бирдең 2 балага. Әле һаман сокланырлык синең сыман анага. Бабакай белән бергәләп бик матур гомер иттең. 5 онок, 2 онокчык белән шушы көннәргә җиттең. 10 ел инде үтеп киткән пар канатың сынганга, сиңа озын гомер биргән шат күңелле булганга. Аллага шөкер, әле дә йөгереп кенә йөрисең. Без кунакка кайткан чакта барыбызны көйлисең. Кыш кортларың да бар синең, шифалы дисең аны. Яшелчәләр үстерәсең, белмичә алны, ялны. Онок туен күрсәм диеп, хыялландың җан нәнәм. Узды инде ул икесе, булды сиңа зур бәйрәм. Яшьләр белән бергә йөрдең туемда биеп, сыкланып карадык сиңа, күзләр тимәсен диеп. Сызраннардан, ульяннардан кулаткага кайтабыз. Оныклар һәм оныкчыклар, без сине яратабыз. Әле тагын узак еллар язсын иде күрергә, безнең әбекәебез диеп горурланып йөрергә. Синең яшькә җитсәк иде, хәвеф хәтәр күрмичә, авырмыйча, имгәнмичә, борчуларны белмичә. Бүген менә туган көнең, килми син карт диясе. Синең алдашын күңелдән килә башны иясе. Әбекәебез, син булганда барыбызга да рәхәт. Бу дөньяда исән имин, яшәвеңә 1000 рәхмәт. Кадерле Хашия Яхьевна, оныкларыгыз сезгә, бик җылы күңелле кешеләренә рәхмәт әйтеп, туган көн бүләге буларак матур җыр бүләккә сайладылар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Ömür birselerde biz bit üstek senin koynundan bala şakının bütün matur şağı uzadı ebkey senin yanında. Görsətti qıyın şaqlarda Dayanışım, yuvanışım buldun Yazmış küpürlərin şıqanında Ömür uzğan sayın sağındırır İske düşe avıl uğramı Sinin bilen yürgen su boyları Çilek şiğan urman kırları şaklarda dayanışım, yuvanışım buldum yazmış küpürlerin şıkanda.
Sin bolğanğa yaşim süyünür Bizden barı olu hürmet gurur Yaşa eli eylesin